Сәлем. Ут қоюшы рәссам ул бик кызыклы һөнәр. Габдулла Кариев театрында бу юнәлештә Дима Солопов эшли. Ул ут куючы рәссам да, шул ук вакытта ут операторы да. Дима Солопов сәхнәдә төрле төстәге утлар, яктылык ярдәмендә рәсем ясый. Шулай ук спектакль барышында әзер схема буенча ут куелышын да көйли. Рәссам дигәч, безнең күз алдыбызга үзенең буяулары, мольберт такталары белән чын рәсем ясаучы художник килеп баса. Ә аның рәсем ясый торган кагазе декорация, актер һәм аларның хәрәкәтләре. Ут куючы гади рәссамнан аермалы буларак техника белән бик оста файдалана. Аның төп коралы яктырту пульты. Иң гади приборлары линза, галоген прожекторлары. Алар сәхнәдә түгәрәк яктылык таплары ясыйлар. Ә менә театраль профиле прожектор белән махсус чертерле пычаклар ярдәмендә төрле сызыклар, квадрат, туры почмак, өчпочмак нурлары кисеп була. Бүгенге заман технологиялары хәтта пульт һәм смартфон ярдәмендә турыдан-туры сәхнәдән идарә итү мөмкинлеген дә бирә. Ут куючы рәссам һөнәре бик кызык икән. Рәхмәт, Дима. Рахмәт кил, Султан. Могҗиза.